Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bugün Hamza bilen tanışırız. Mana Hamza ol. Şuşunda indi bilgi. Hamza dep atala. Нәрсә дигән сүз? Hamza ol авазны кистереп, өзеп, аерым-ачык итеп укуны аңлата. Yani нәрсә дигән сүз? Менә Hamza килә икән безнең фәтхә хәрәкәсе белән без аерым-ачык шушы фәтхәне әйтергә тиешбез. Мәсәлән, монда даммы белән килде. Димәк, шушы хәмзәле хәрәкәләр ул безнең сәкен белән дә килергә мөмкин инде, аерым өздереп, ачык итеп укылырга тиеш. Менә хәмзә килү рәвеше. Алиф белән килә лә ул. Инде алиф астан килә лә кәсре белән, я белән дә килә лә, вау белән дә килә лә. Менә шундый рәвештә дә килә лә. Менә, мәсәлән, монда безнең алиф белән килә. Димәк, без аерым-ачык әмәра дип укырга тиеш. Әхәзә, караә. Хәмзәле фәтхәне без аерым-ачык белдертергә тиешбез. Яқрау, яъмуру. Сәкенле хәмзә ул тагын да өздертеп аерым-ачык укылырга кирәк. Яъмуру, яъхузу, мәъмуру. Менә бит безнең татар телендә дә бар шулай бит. Бер хәзрәт әйтмешли, бик кызык мисал китерә. Мәсәлән, әгәр дә без һәр хәрефнең хакын бирмичә, аерым-ачык әйтмибез икән, сүзнең гомумән мәгънәсе үзгәрә. Мәсәлән, мәче эттән курка. Шулай бит, әгәр дә без менә шушында эне аерым-ачык эттән дип әйтмәсәк, мәчеттән курка килеп чыга. Шулай бит. Менә шулай итеп сүзнең мәгънәсе үзгәрмәсен өчен гарәп телендә Куръан укыганда да без аерым-ачык, русча әйткәндә отчетливо хәмзәне белдертеп укырга кирәк. Сүзнең мәгънәсе үзгәрмәсен өчен. Хәтта мисаллар карап китәбез. Мәсәлән, монда мәхузу, куриә. Менә ядә килә икән, бу я үзе укылмый инде, шушы фәтхәне укыла. Бу аннулируется итә. Куриә. Куриә түгел, куриә. Кариу, кариу. Мубтәдиу. Һәм монда да менә мустәһзиу. Юъмину. Сәкенне белдертергә кирәк. Юъмину. Шулай вау үзе укылмый, аннулироваться итә. Ни өчен? Аның эчендә хәмзә тора. Һәм ул инде шушы вауның хөкмен юкка чыгара. Юъмину. Муъмину. Муъмину. Шушы сәкенне белдертергә кирәк. Ни өчен? Чөнки анда хәмзә тора. Муәззину. Муәззину. Муәллифу. Бу шулай вау юкка чыга, хәмзә фәтхәле тора. Шуңа күрә муәллифу. Яни аерым-ачык өздертеп укырга кирәк. Муәллифу. Авазны кистереп инде. Муәллифу. Әл-мәр'у. Лю'лу'ун. Qur'anan. Athimun. Walal akhiratu. Afara'aytum. Менә хәмзә. Afara'aytum. Авызны кистереп, ачык итеп үзеп укырга кирәк. Ястahzi'una. Рауфун. Ру'яка. Раису. Би'са. Би'ру. Сәәлә. Вариян. Яс'алу. Мас'улу. Вахайи. Sayyi. Unda direkt күренеп бетми. Sayyi'atun. Şey'u. Tu'ti. Yawma'idhin. Şundan son tu'addu. Tu'a'a. Hamza. Tu'addu. Say'u. Mil'u. A'unabbi'ukum. A'unabbi'ukum. Монда уны белдертергә кирәк. Һәм монда да дамманың белдертергә.
أنبئكم جزء جزءها برء جزء جزئها جزءها. Шулай итеп, менә моңа кызганычка каршы күп кешеләр Кур'ан укыганда игътибар итмиләр һәм хәмзәне йотып укыйлар. Гадәти хәрәкәләр шикелле генә. Бу хата. Хәмзә булган хәрәкә, хәмзә булган сәкин, ул менә авазны кистереп, өзеп, аерым ачык итеп белдертеп укырга кирәк. Әгәр дә шулай укымасак, хата була. Шуңа күрә менә безгә хәзер мусхафларны алып инде шушы хәмзә булган хәрәкәләрне, сәкиннәрне табып, аерым ачык итеп укып карарга кирәк. Ашыкмыйк, йотып, белдертмичә, гади хәрәкә шикелле генә укулардан сакланыйк. Һәм Алла Субхана Тәгалә тәүфыйк һидаят бирсен безгә. Кур'анны инде укып, дөрес итеп, Аллаһ Тәгалә кабул итеп, әҗер савапларын кыямәт көндә күреп, аның белән тормышта кулланып, гамәлдә кулланып яшәргә насыйп әйләсен. Субханакаллаһумма бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.